сигнал пришел. Все. Шибықның тігі үшінде Росгвардия қызметкері сигналны алдық дейіл. 11-ші татар гимназиясында башқа мәктәпләрдәге кебегук қорқыныш янағанны білдіруші сигнал түймәсінің түзікілеген Росгвардиялілер күн сайын бірнеше тапқыр келіп текшіре. Біз аны текшіріп те қараған бар. Бу түймәгә басуға 2 минут ішінде Росгвардия хезмәткәрләре монда килеп җиттеләр. Қорқыныш янағанны білдіруші төп сигнал түймәсенә тоташкан менә мондай кичкенә пультлар да бар. Мәктәптә алар икәү, берсе һәр вакыт дежур укытучы кулында, икенчесе вахтерда. Пультлар сигналны 100 метр радиуста тота. Мәктәп территориясын йөреп чыккан вакытта шикле пакет күренсә яки чит кеше булса, вахтер шунда ук мәктәп бинасына кирип тормышы түймәгә басып хәбәр сала. Хәзер Казанның барлык мәктәпләре һәм балалар бакчалары гадәттән тыш хәл турында белдерүче сигнал түймәсе белән җиһазландырылган, әмма кайберләре искергән. Безнең гимназиядә капиталь ремонт вакытында урнаштырылган ул түймә. Хәзер инде без аны яңага үзгәртәсе килә, чөнки аның яңа төрләре бар, GSM дип атала. 175-нче гимназиядә булган фаҗигадан соң Росгвардия белән берлектә барлык мәктәпләр һәм балалар бакчалары тикшерелде. 300-гә якын бинада хәвеф тимәләре тотрыксыз эшли яки пультларның сигнал тоту радиусы аз. Наша совместная работа перевести всех на GSM. Без урнаштырачак заманча төймәләр телефон элемтәсенә дә ут булу-булмауга да бәйле түгел. Нәрсә булса да алар сүнмәячәк. Аларны туктатып та булмый. Сигналны 1,5 километр кадәр радиуста тота алалар. 7 миллион сумнан артык акча 200 мәктәптә төймәләрне яңарту, тагын 3 миллионы 95 учреждениедә сигналны зур радиуста тотучы пультлар сатып алу өчен бүленә. Бу эш килешү төзегәннән соң 30 көн эчендә башкарылырга тиеш. Төймәләрнең һәр чак эшләп тору һәм сак хезмәте контрольдә булуы зарур. Алия Сабирова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.